Исәнмесез, эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Җәй өчен иң көнүзәк тема ял турында сөйләшәбез. Быел Россиягә каршы икътисади санкцияләр салыну сәбәпле күп кенә чит илләрдә юл ябылды. Үз илебездә сәяхәт итүгә ихтыяҗ артты. Ә үзебездә тәкъдим сорауны канәгатьләндерәме? Сыйфат һәм бәяләр тиңләшәме? Татарстаныбыздагы ял итү урыннары, сәяхәт маршрутлары, моның белән бәйле мәсьәләләр турында киләсе бер сәгатьтә фикер алышырбыз. Тапшыруыбызның спикеры Ринат Рәүф улы Гайзатуллин, Татарстан дәүләт сайтының икътисад, инвестицияләр һәм эшкуарлык комитеты рәисе урынбасары. Исәнмесез. Исәнмесез. Экспертларыбыз Хадиев Таһир Галимҗан улы, Татарстан дәүләт сайтының экология, табигатьне саклау, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе урынбасары. Хәерле көн. Хәерле кич. Рима Атлас кызы Ратникова, Бердәм Россия партиясының Татарстан төбәк бүлеге сәркатибе урынбасары, Татарстан дәүләт сайты депутаты. Хәерле кич, исәнмесез. Исәнмесез. Ришат Рәшит улы Хәбибов, Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары. Исәнмесез, хәерле кич. Исәнмесез. Һәм студиябыз кунаклары туризм юнәлеше буенча эш алып баручы белгечләр. Хәерле кич. Россия Дәүләт Думасына туризм турында өр-яңа канун проекты кертелгән. Ул хәзер гамәлдә булган кануннан шактый аерыла. Рим Атласына яңа закон туристлар һәм туристлык инфраструктурасы, кунакчылыкны үстерү өчен нинди өстәмә мөмкинлекләр бирә? Катлаулы сорау. Чөнки бүген гамәлдә булган закон 1996 елда кабул ителгән иде. Һәм инде аның төп максаты чит илләргә чыгарга теләүче кешеләр өчен шартлар тудыру иде. Менә шуның өчен тышкы туризм дибез инде без аны. Еллар үтте, шактый үзгәрешләр булды инде илебездә, барыбызга да мәгълүм, һәм икътисади ситуациядә үзгәрде, хукукый яктан да үзгәрешләр бик күп, хәтта инде сәяси вазгыятькә дә вазгыятьтә дә бик күп үзгәрешләр, һәм бүген гамәлдә булган закон ул безнең туризм өлкәсенә дә, безнең илебезнең бүгенге көненә дә туры килми. Менә шул максат белән туризм буенча Россия Федерациясының комитеты яңа закон проекты эшләп Дәүләт Думасына керткән. Һәм бүген гамәлдә булган законны алар инде туры килми диләр. Менә чынлап та ул туристларны да якламый, туроператорларны да яклап, тиешле дәрәҗәдә якламый, һәм анда бик күп үзгәрешләр кертергә кирәк. Аны кертмичә менә яңа закон проект ясаганнар алар. Ну, чынлап та тирәннән карасак инде төрле менә мәсәлән бу безнең базарда турист продукциясе базарында дип әйтегендә легаль булмаган продуктлар да күп, туроператорларда легаль булмаган туроператорлар эшли, сыйфат тарафыннан менә түләгәннең дәрәҗәсенә туры килми торган начаррак хезмәттә күрсәтелә. Аэропортларда төннәр, көннәр буе ятучы кешеләр самолет вакытында бирелмичә. Менә шундый проблемалар күп бит инде алар. Аларны хәл итеп бетерә алмый бүгенге закон. Димәк, менә туристларның хукукларын якларга кирәк, ныграк, шундый яңа механизмнар тудырырга. Һәм туроператорлар да зарлана. Алар да менә төрле форс-мажор шартларына туры киләләр, банкротлыкка чыгалар. Аларны да якларга менә төрле фондлар бар, әлбәттә, яклап бетерә алмый. Менә бу бер генә өлкәсе турында әйтәм, мен туризм сферасының. Ул туризм өлкәсе белән идарә итү турында. Безнең бүгенге көндә гамәлдә илкүләм проект бар. Ул туризм һәм кунакчылык индустриясын үстерү турында. Һәм аның менә 3 өлеше бар, 3 проект, 3 федераль проект керә. Бу зур илкүләм проектына аның берсе менә сез әйткән туризмның инфраструктурасын үстерү, икенчесе төрле кешеләргә мөмкинлекләренә туры китереп ничек дип әйтим, тәкъдимнәр, доступность дигән нәрсә инде бу, тәкъдимнәр булдыру туризм өлкәсендә. Һәм өченчесе менә мин сөйләгән идарә итү, бу өлкә белән идарә итүне камилләштерү. Менә шуларны шишер өчен бу яңа закон проект кирәк. Ләкин аның язмышы әле булай гына җиңел түгел. Безнең Дәүләт Думасына кертелгән ул, әлбәттә, комитет анда туризм буенча комитет аны карый башлаган. Безнең ул комитетта Татарстан депутаты Артем Прокофьев эшли, без аның белән элемтәдә сөйләшеп торабыз. Һәм менә ул аның әйтүенчә
язмышы авыр булачак бу закон проектның. Кабул итүе Караш, аның каралышы, укылышлары авыр булачак, чөнки иҗтимагый фикер алышулар игълан ителгән, алар бик дискуссияле булып чыкты ди. Менә Артем Вячеславович әйтә. Төрле министрлыкларга җибәрелгән, чөнки бер Госкомитет по туризму гына булдыра алмый монда, министрлыклар күп. Бу эшкә катнаша торган хөкүмәт бирергә тиеш үзенең бәяләмәсен. Ләкин бер генә кеше дә бу законопроект камил, ул тиз генә матур итеп узачак дигән фикер әйтми. Чөнки анда җитешсез җирләре бик күп, әле бик бәхәсле шундый сөйләшүләр булырга тиеш. Нәрсә өлкәсендә күбрәк җитешсезлекләр? Менә шул, менә мин әйткән идарә итү өлкәсендә, туризм өлкәсе белән идарә итүне камилләштерергә кирәк. Әйе, рәхмәт. Туризм юнәлеше ул депутатларның аерым контролендә. Ренат Рәүфович, дәүләт сайтында бу өлкә икътисад, инвестицияләр һәм эшкуарлык комитетына карый. Шәхсән сез үзегез бу юнәлеш буенча җаваплы кеше. Менә бүген туризм юнәлешен үстерү буенча бездә нинди эш бара? Дөресен әйткәндә, безнең комитетта юнәлешләр 18. Шуларның берсе менә туризм һәм кунакчылык индустриясе. Монда нәрсә әйтергә кирәк? Ремонтласын бик дөрес әйтеп үтте. Бүгенге көндә безнең төп бурыч, менә шушындай инде ситуация инде барыбыз да беләбез, сәясәт турында мәгънә юк. Безгә кирәк ички туризмны үстерергә. Ички туризмның да төрле юнәлешләре бар. Беренчесе инде ике туризм дип атыйбыз. Икенчесе авыл хуҗалыгы буенча бит инде. Өченчесе алыйк инде аның менә медицинский дип әйтәбезме? Төрле бар. Менә бүген даже Госдумадан тәкъдимләр чыгалар, патриотический туризм да кирәк дип. Булар да кирәк. Шуңа күрә һәрберсен алган вакытта безгә кирәк шушы иң беренче шушы юнәлештә бик күп итеп бергәләп регионнар белән уртак тел табып эшләргә. Менә инде безнең республика президентыбыз Рөстәм Нургалиевич үткән ел үзенең тәртибенә чыкты Ростуризмга. Тәкъдим менә монда инде бу регион аралаш безнең бит инде менә Волжский Приволжский округ дип атабыз. Округтан инде тәкъдим. Монда керә инде безнең пока бүгенге көнгә 7 регион. Нижний Новгород, Марий Эл, Ульяновский область, монда инде тагын Татарстан, Саратов, Удмуртия һәм Пермь. Булар буенча инде менә бүген шушы иң теләгән һәрбер регионның теләге шушындай Великий Волжский путь дигән Ире-Ылы Идел юлы дигән программага чыгарга һәм аны иң беренче шушы безнең регионда аны инде теге башта карап, ничек була ул, нинди расходлар, нинди эшләр эшләргә. Чөнки менә безнең 20-24 булды 2 көн шушы әңгәмә Госдумадан килде 19 депутат. Булай итеп күп килгәннәре комитет депутатлары. Туризм комитеты депутатлары. Юк, алар гына түгел. Туризмнан да килделәр күбесе, ләкин безнең тәкъдим буенча килделәр. Монда сәламәтлек комитетыннан да, монда килде транспорт комитетыннан да, монда килде промышленностьтан да. Чөнки туризм ул бүген ниндидер теге җиңелчә генә туризм кунакхана дип кенә әйтеп булмый. Чөнки ул тора бик күп юнәлештән. Бүген менә әгәр күрше авылга бара гына су буенча теләсәк нәрсә бар? Безгә кирәк теплоход, пароход, анда ничек анда? Шуңа күрә транспорт кирәк, шулай бит? Кимендә киме. Әйе, кимендә киме кирәк, янда ясарга кирәк. Промышленность эшләү кирәк. Шуңа күрә бу бик күп тармактан торган продукция килеп чыга. Ләкин нәрсә булса да безнең инде шатлык шушындый, шушы соңгы елда 10нчы ел белән чагыштырганда безнең менә бүгенге көнгә 3 тапкыр менә шушы сәяхәтчеләребез арткан. Туристларның эшке туризм. Безнең Татарстанда гына үткән елның итүге 3 миллион 380 мең кеше туристлар булып үткән, килгәннәр. Һәм 1000 сумнан гына калса да, буларда инде менә әгәр теге кеше эш алмаса дип әйтәм инде, 30 миллиардлык кешегә хезмәт күрсәтелгән. Бу чыннан да зур юнәлеш бу. Без 20 көнне үткәрдек, иң беренче Казан федераль университеты физкультура, спорта һәм туризм һәм кунакчылык дигән институтта факультетта булдык инде.
Миңа бик ошады. Үзләрендә аларның 10 мең кешеләре бар. Алар уже үзләренә ашларын бөтен иң яхшы рестораннарда эшләгән шикелле иттереп, тәэмин итә, өйрәнәләр. Шуңа күрә 500 кеше ел сайын укырга керә. 500-дан кимрәк кеше укуны бетереп, менә шушы эш буенча эшли. Иң беренче безнең ни өчен без монда тукталдык? Чөнки кадрлардан башка бу эшне эшләп булмый. Кадрлар кытлыгы бар әле ул. Бар, юк түгел, ләкин менә әгәр монда да проблема килеп чыкты. Соңгы 5 елда бюджетный урыннар булган булса, менә быелгысы елга бюджетный урынны бетергәннәр. Без моны да шушы килгән депутатларга җиткердек һәм алар моның белән ризалаштылар. Чөнки чыннан да бу проблема бар. Икенчесе инде без алып бардык буларны барсында Винодольскийга. Безнең анда бит инде завод имени Горького. Анда 2 продукт. Бу гражданский дип атыйбыз инде. Монда 2 пароход, судно дип тәйирсергә була, инде чыгында дөресрәк була. Берсе Чайка 20-22 маркасы 100-22 урынга. Икенчесе Метеор, гафу итегез. Чайкасы 250 урынга. Шак катмалы килгәштән, депутатлар күргәштән, үзем дә инде шатландым. Сүздә юк. Андагы комфорт, андагы условия белән ичендә тигән кешеләргә карата. Аны күрергә кирәк. Самолетның бизнес классында барган шикелле. Чыннан да менә шушындый безнең уңган егетләр, кызлар республикабызда шушындый военный корабльләргә түгел, оказывается, менә гражданский корабльләрдә, корабларда ясый алалар икән. Без куллана алачакбыз менә Алла теләсә инде планда шушындый хәлләр, безгә кирәк инде 23-24 елга 9 кораб, судны. Моның өчен безгә кирәк 5-4 миллиард сумма акча. Әгәр шул булган вакытта безнең где-то 2700 кешегә эш урыны булачак. Монда инде где-то 59 кунакхана йортлары. Ләкин бар проблемалар. Безгә кирәк безнең һәрбер причалларыбызны елга тирәнлеген үзгәртергә, чөнки менә җәйнең иң матур вакытында суларыбыз кими, безнең корабларыбыз причалларга керә алмый. Безгә кирәк урысча әйткәндә углубление, тирәнлек асарга кирәк. Аннан соң менә причалларның булган диварлар, стеналар инде кая беркетеп куялар. Алар барса да ташырылганнар. Безгә бик зур суммалар кирәк менә корабльләргә зергә түгел, әле параллельно шушы даже безгә кирәк вокзалда кирәк, халыкка килгәштән утырып китеп утырырга. Анда шушы вокзалга юллары кирәк. Уты суы бөтенесе дә кирәк. Шуңа күрә бу гомумән алган вакытта менә без инде шушы бер көн içinde иң беренче куйдык вопрос кадрларны, икенчесе куйдык инде менә шушы күрсәттек, бездә мөмкинчелек бар шушындый әйбәт судларын төзергә. Моның өчен зур финанслар кирәк. Менә ил күләм проектларда булмыймы? Әйтәсез, безнең менә 30 елга инде кораблар алу өчен генә без планлаштырабыз тагын 18 миллиард. Инде менә бу инфраструктура өчен пока әле предварительный санау буенча да безнең әле зур сумма булгаштан моның турында пока сөйләшүдә бигән иртәрәк дип күзаллана китерәбез. Ләкин менә шушындый 2700 эш урыннары һәм дә 15 миллиард сумлык безнең оборот булган вакытта монда ишкә бармый да дөрес булмас. Ләкин менә алсак безнең республиканың 67 миллион километр бит инде безнең территориябыз. Суның 6,7% менә тәгълимләш монда. Без аның белән күп тапкыр изучать иттек. Су эшлеге. Бу беркемнең дә юк. Бу безнең байлык. Әгәр без моны кулланмасак, без безнең халыкка тәкъдим итмәсәк, шуңа күрә бу шул ук вакытта инде әгәр булган булса 30 миллиардлык сумны безнең тагын 15 миллиардка үстерергә шушындый юнәлешебез бар. Мөмкинме сорау тагын? Ринат Рафович, менә сез сөйләгәннәрдән нимә күз аллыйбыз инде нинди катлаулы бу сфера чынлап та. Һәм аның законы да шундый катлаулы. Дәүләт Думасының комитетында, бу туризм буенча комитетта хәзер бәхәсләр булай барады. Безгә бәлки бу масштаблы законны ясап бетергә бик күп еллар кирәк булачак. Бәлки аны көтеп торырга түгелдер, ул хәтле вакытыбыз да юк бит инде. Һәрбер юнәлеш өчен өлгергән, өлгереп килгән юнәлеш өчен аерым закон гына кабул итеп барсак, шушы юлдан барсак яхшы булмасмы икән дип. Менә мәсәлән, су туризмы турында аерым закон. Аннары башка ниндидер өлкәдә ничек дип уйлыйсыз? Һәм ничек алар фикер йөртәләр бу турыда? Иң беренче
Biz iki türlü yoldan barıga dip fikirleştik indi. Birincisi eksperimental niyettirip bana alırgak şu 7 regionda gına. Ol vaqtda bana eksperimentalni ötkärgenden soň endi masштаб ettirip Rossiya köleminde ek boyunça da, Yenisey boyunça da, bizning endi Don boyunça da ikinci etap etip barıga. Bu mesele paka mene şuşunday proyektda, protokolda bähäsler bara. Татарстанга 3 миллион 300 турист килгән дип әйтелде. Менә май бәйрәмнәре буенча караганда да безнең Татарстан иң популяр, Россиянең иң популяр төбәкләре исемлегенә кергән. Таһир Галимҗанович, менә сез Дәүләт сайтының эше төркеме составында бүтән районнарны өйрәнеп чыктыгыз. Безнең менә бүтәнебездә барып ял итерлек менә нинди урыннарыбыз бар Татарстанда? Хәерле кич. Беренчедән бу мәсьәлә безнең бүтәнебезне кызыксындыра, бигрәк тә безнең Дәүләт советы депутатларын, аның парламент рәисе. Һәм әлбәттә, менә анда искә төшерергә кирәк. Bizning ko'p yillarda davrында Davlat Dumasында эшләгән, күптән түгел бакыйлыкка күчкән улуг шәхесбез Фатих Собаныч Сибгатуллин берничә мәртәбә президентка мөрәҗәгать иткән. Безнең төньяк көнчыгышта урнашкан районнарны карап алып, шушында экотуризмны үстерү мәсьәләсендә. Шуннан да шушы мәсьәләгә безнең парламент рәисенең урынбасары Марат Шахметовка президенттан шушы карары бар иде, шушыларга игътибар бирергә дип, шуның нигезендә безнең менә шу 9 районда эшләргә туры килде. Төрле министрлыклар белән, аларның менә хәзер инде хәрбәсендәге булган кешеләр белән, районнарда район җитәкчеләре белән, аннан соң белгечләр белән музейларда булдык. Әлбәттә, шуларны караганнан соң үзебезнең шуннан да бай тарихка менә ия булганыбызга, гөреф-гадәтләребездән, төрле милләтләрдән, менә шуның өчен үзенә күрә бик зур байлыкның әле без ничектер аңа битараф булганыбызга да инандык. Туризмны әлбәттә аны белергә кирәктер, булай тулайымны алган чиракта ул бик авыр булырга мөмкин. Әгәр дә инде без менә булай карасак, беренчедән туризм буенча статистика юк. Менә нәрсә әйтсәк шул дөрес була, бигрәк тә инде авыл җирендә ничек булган, авыл районнарында, кичә шәһәрләрдә ничек бара. Менә шушы статистика булган чиракта да без үзебезнең эш дәвереннән аның нәтиҗәсендә белгә алган булыр идек. Һәм бездә бит барлыгы 3000-дән артык авыл бар. Менә туризм француз сүзеннән тәрҗемә иткәндә ул сәяхәт. Менә үзебездә сәяхәт. Әгәр дә без шушы әйберләрне бөтенесен эшләгәнне көтә торган булсак, біз моның икенче кырына барып чыга алмыйбыз. Менә шушындагы безнең булган әйберләр буенча, менә хәзер биналарыбыз, аннан соң төрле музейларыбыз, аннан төрле шәхесләрнең булганнары, без менә шушыларны иң беренче, менә бу әйберләрне мисал да бар. Арча районы, Соба районы, Кукмара районы. Шушындай якта әле безнең бит экологик яктан да булар бик чиста. Ренат Овсин сүзенә кушылып шуны әйтәм, юнәлешләр төрле. Без менә барнаклар тигез булмаган сыман, кешеләрнең дә төрле ихтияҗы бар. Менә бу мәсьәләләрне бүгенге көндә без әлбәттә хәзер инде тормышка ашырырга мөмкинлекләр күп. Бу өлкәдә нәрсә әйтерим? Римма Адласын сезнең белән дә килешәм. Безнең менә бу идарә дигән сүз районнарда, әгәр дә безнең инде менә дәүләт комитеты, туризмны үстерү комитетының аның кешеләре юк. Ул менә ничек итеп булган чиракта менә монда сөйләшкән әйбер монда кала дигән сыман. Безгә менә шушыларны иң башта менә буларга зур капитал кирәкми. Кайбер районга 2 кеше, кайберсенә берәр дә җитәдер. Менә шушыларны алар методик яктан да, калган менә шушында хәзер безнең төрле бюджет тарафыннан да ярдәмнәр күп булачак. Менә бу мәсьәләләрне безгә эшләргә кирәк. Менә Фатих Собановның әйткән китабы, без аны менә шушылай итеп эшләп чыктык. Менә монда инде 9 районнан бик истәлекле урыннары. Менә безнең байлык әйтеп бетергесез. Кызганычка каршы, без әле бу өлкәдә тиешле дәрәҗәдә эшләмибез. Без нәрсә белән менә туризм кергәндә коя. Ул Казан, ул Алабуга, ул безнең инде әйтергә кирәк Алексеевский, ул безнең Чистай, Тәтеш, Булгар, Зия утраулар. Безнең менә әгәр дә безнең 3 миллион 300 кеше килде икән, 98,5% шулар тәшкил итә. Менә безнең бу як, менә шушында ясаган байлык әле үзенә менә шушы байлыкка нәрсә кирәкми. Менә шушының өчен безгә иң беренче, моның бит әле бүтән яктан да бар. Патриотик ягында Ренат Рович әйтте бит.
Менә шушында әгәр дә без бүгенге көндә Францияны, Англияны, Германияны күбрәк беләбез, үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең авылыбыздан, шәҗәрәләре, менә шушыларга, менә шушының баштагының барлыгы бар, шушыларны кешегә алып барып җиткерә торган итеп сөйләргә кирәк, күрсәтә белергә кирәк. Була торган әйберләрдән файдаланып, әздән югарыга күтәрелергә. Менә миңа калса менә шушы юл белән барган чиракта, аннан соң эш үзен күрсәтә бит ул. Бәлки туризм буенча дәүләт комитетына вазифалары җитмидер. Менә мин алар белән аралашканда, алар миңа былай дип җавап кайтара. Без кунакханәләр белән генә шөгыльләнәбез, без аларга йолдызлар бирәбез һәм башкалар. Менә башка, менә сез әйткән. Юк, кызганычка каршы. Менә безгә Ринат сезгә карарга кирәктер, бәлким. Менә шулай әйтәм. Аларның гаепле әйтә алмыйм. Анда кеше юк. Кеше булмагач кем белә шис. Әле татар телендә белмиләр. Бер генә кеше дә килми менә бу тапшыруларга. Татар кешеләре бар анда. Ничек инде без менә монда Татар Республикасында күп ярсына артык милләт, шуның өчен үзебезнең милләтне, телне, гырыф-гадәтне үстерергә теләгән чиракта, әгәр дә Казан, тагын 5-6 җир, без сөйләгәндә ул безгә киләләр. Ул бит инде аларның гына өлеше түгел. Казанны төзүчеләр, аны калганнар безнең булган чиракта. Шуның өчен бигрәк тә татарлар. Алар инде бусын бит инде берничә тапкыр килеп инде Булгарны да күргән, Казанны да күргән. Ягын куя барырсың без. Куя барырга, ничек күрергә? Алар бит бүгенге көнне бар. Авылда эштә булыр. Хәзер без менә Россия буйлап сәяхәтләрне оештыручы Камил Сиражетдинов белән элемтәгә чыгабыз. Исәнмесез, Камил әфәнде? Уфа Казан юлында Чаллыда тукталды. Нәкъ менә безнең тапшыру өчен махсус элемтәгә чыга. Тагын бер кат исәнмесез, хәерле кич. Камил әфәнде, әйтегез әле, менә туризм өлкәсендә кунаклар Татарстанга нәрсә күрергә килә? Һәм безнең Татарстан халкы кайларга сәяхәт итәргә бара? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Менә беренчедән без туризм белән инде, ичке туризм белән 2007 елдан башлап эшләйбез, шөгыльләнәбез. 15 ел быел безнең ширкәтебезгә һәм нәрсә әйтәсе килә. Менә без Казанга беренчеләрдән булып турлар һәм дә инде сәяхәтләр оештыра башладык. Регионнардан 2007 елда беренче сәяхәтне без 26 июньдә оештырган идек. Һәм инде менә ул вакытта кешеләр нәрсә өчен киләләр иде. Ул вакытта минемчә 1000 еллыктан соң Казан турында ишеттеләр һәм дә инде Казанда нәрсә бар микән дигән сорауга ул вакытта аквапарк килеп чыкты. Тагын нәрсәләр монда карарга була дип, Кремльне, Кабан күлен, мәчетләрне һәм дә ширкәүләрне, бүтән историк урыннарны, тарихи урыннарны күреп, алар сыклана, фотоларга төшеп, сурәтләргә төшеп, яңадан киләчәкбез, монда карарга урын күп икән дип, безнең 2 көнлек, 3 көнлек сәяхәтләр соңыннан 4 көнгә, 5 көнгә үрелеп, хәзер инде 7-8 көнлек тә сәяхәтләр бар. Шуңа кешеләр башта аквапарк өчен килсә дә, хәзер инде менә хәзерге көндә күбесе аквапаркка бармаска да мөмкин, ләкин Казанны, Зия утравын, Алабуганы һәм дә Булгарны карарга, андагы үзгәрешләрне күрергә, андагы яңа менә общественный урыннар барлыкка килгәнен күреп, фотога төшеп, үзләренең дусларын, туганнарын чакырып, күп сәяхәтләргә кешеләр елына бер генә түгел, 2-3 тапкыр киләләр. Рәхмәт. Менә сез бу өлкәне, ничек әйтим, камил белгән кеше. Безгә бүген туризмны оештыру юнәлешендә кадрлармы, менә нинди проблемаларны хәл итәсе бар әле? Кадрлармы, инфраструктурамы, юллармы, менә нәрсә? Проблемаларга карап утырсаң, туризмны үстереп булмый. Без теге проблемалар бар гына дип утырсак, туризм үсмәсе, шуннан да алар ел сайын барыбер шишлә бара, бик югары трибуналарда көн сайын диярлек туризм турында, туризмга ниндидер кэшбэк программалар ачылу, туризмга ниндидер субсидиялар бирелү, туризм өчен төрле ишекләр ачылу, мин уйлавымча уңайлы яңалыклар дип күз алдына китерәм. Һәм инде шуңа карамастан проблемалар да җитәрлек. Ул проблемалар сез әйттегез инде кадрлар, чөнки күп кешеләр әле менә уйлыйлар, туризм ул турфирмалар гына акча эшли дип уйлыйлар. Чыннан әйткәндә, туризм ул бүтән 45-50 экономический деятельность белән бәйле, отрасльләр белән бәйле тармак булып тора. Шуннан да монда гостиницалар, тулай тораклар,
ашау урыннары, рестораннар, кафелар, юллар, транспорт һәм бик текстиль, бик күп сувенир продукциялар җитештерүче оешмалар, бик күп тармаклар туризм белән бәйле һәм дә инде әгәр дә туризм үсешсә, һәм бу тармакларда да яңа кешеләр, яңа кадрлар кирәк булачак дип уйлыйм. Һәм инде моны университетлар белән бергә, төрле министерстволар белән бергәләп эшләсәк, һәм дә инде мәсәлән шул ук республика һәм дә регионнар да госкомитетлар, хәзер күбесендә министерстволар по туризму барлыкка килә башлады. Туризм министры Татарстанныкы Иванов, ул бик күп еллар туризмда эшләгән, ул экскурсоводта булып эшләгән, менеджер булып эшләгән, директор турфирма булып эшләгән. Шуңа аның тәҗрибәсе самых низов поднимался человек, и шуның өчен ул туризмны үстерә белә. Елдан-ел гостиницалар арта, елдан-ел төрле тарихи урыннарга внимание да арта, һәм инде безнең туристлар да ел сайын килергә тырышабыз. Һәм нәрсә әйтәсе килә, Казаннан без туристларны безнең яраткан Башкортстанның Урал тауларына, елгаларга, күлләргә алып чыгарга тырышабыз. Чөнки, мәсәлән, Уфада яшәгән, Башкортстанда яшәгән кешеләр Казанны яратсалар инде. Казанда, Татарстанда яшәгән кешеләр, алар Башкортстандагы күлләрне, елгаларны, тауларны яраталар, сплавларга, атларда йөрергә барырга тырышалар. Без бер-беребезне раскачивать должны. Мәсәлән, Рөстәм Нургалиевич үзенең аккаунтында иптәшләр, әйдәгез, Башкортстанга сплавка барыйк әле дип, үзе килеп сплавтан фотосын ибәрсә, Казанлылар да, Татарстанлылар да Башкортстанга барачак. Ради Фаритович әйтсә бит инде, друзья, я сегодня на экскурсиях в Казани, давайте поехали Татарстан дисә, вот шундый төрле ысуллар белән, төрле маркетинг белән без бер-беребезнең регионнарыбызны шулай итеп. Бик зур рәхмәт сезгә. Димәк, ике арада шундый хезмәттәшлек кирәк. Эшләрегез уңышлы булсын. Без Казан урамнарында сораштыру уздырдык һәм кунакларның Татарстан турында фикерләрен белештек. Экранга игътибар итик. Прекрасный город, очень гостеприимные люди, очень вкусная кухня, прекрасная погода. Посетили Кремль, посетили улицу Баумана. Все в восторге, семья в восторге. Много раз слышали об Казани, но довольно очень красиво. Город очень привлекательный с точки зрения истории, своей инфраструктуры туристической. Кремль замечательное место, очень такое красивое, очень значимое для Российской Федерации. Посетил храмы очень красивые. Архитектура, все гармонично, очень нравится. Сам город, виды, природа совсем другая. Нет, конечно, очень красиво. Вообще все везде ярко, очень красиво. Нам очень понравилось. Впечатления великолепные. Но, правда, вот только первые шаги, но думаю, что и дальше так будет. Прекрасные люди, прекрасный город, энергетика города. Просто потрясающе. Менә шундый фикерләр, без бу сораштырма уздырганда Россиянең нинди генә төбәкләреннән кешеләр очрамады безгә. Чынлап та менә Казанга төрле төбәкләрдән киләләр. Һәм иң беренче Казан, Болгар һәм Зөя утрау шәһәрчеген атыйлар. Шулай ук аларны менә күп милләтле халыкның яшәү рәвеше, милли ризыкларыбыз кызыксындыра. Менә шушы этник бойлыгыбызны ни дәрәҗәдә без таныта алдык икән бүгенге көндә? Бу юнәлешләрдә нинди проектларны тормышка ашырабыз? Айрат, сезгә сүз. Чынлап та урыннарыбыз күп. Чынлап та районнарыбыз, ерлек районнарыбыз күп, һәм шуннан да башка музей тойлыклардан башка, әле безнең Биләр музей тойлыгы бар, бик күп кеше йөри, бар тик Казанлылар, Татарстанлылар күбрәк йөри, әмма аны танытырга әле мөмкинлекләребез күп. Иске Казан музей тойлыгы. Менә районнарны әйтеп киттеләр, нинди матур безнең Тамы-Тамагы районы, һәм аңа барганда әле югары Ыслан аша барасын, Тәтешкә керәсен. Тәтеш безнең менә музейлар ягыннан иң яхшы үскән районнарның берсе.
Казанлылар гына түгел, әлбәттә башка төбәкләрдән дә килеп йөриләр. Әлбәттә Казан арты бик кешене кызыксындыра, һәм аның шулай потенциалы күп. Мәсәлән, Кырлайны карасагыз, ял көннәре кунакханасы, авылда кунакхана бар, һәм кунакхана һәр вакыт тулы, милли ризыкларны да ашап була, табиатка да чыгып була, һәм әлбәттә инде музейларны карап була, Тукай музейлары, Тукай юлы әле безнең бар, Арча, Әтнә районнары, Биектау районнары буйлап. Әле безнең аудиогидлар хәзерге вакытта барлыкка килә башлады. Бу туризм комитеты тарафыннан да, хәвәскәр кешеләр тарафыннан да, безнең мәдәният министрлыгы да шундый аудиогидлар эшли башлады. Кеше машинага утырып, инде теге турфирмалар аркылы гына түгел, үзлегеннән чыгып, 1-2 көнлек маршрут буенча Татарстан буйлап сәяхәт итә ала. Казан үзенә күрә бер зур рынок туризм ягыннан, һәм районнар өчен бу рынокны җәлеп итәсе генә кала, чөнки матур районнарыбыз, кызыклы музейларыбыз күп. Мәсәлән, кеше Саба ягына бара, Сатыш авылы аркылы барыгыз. Нинди матур музей, нинди матур табигать, мәдрәсә, мәгърифәт тарихын карап белеп була. Һәм менә кеше үзенең йөри торган юлдан авылга кайтамы, туганнарына барамы? Менә шундый урыннарны күбрәк белсә, безнең туризмга да бер кичкенә булса да тәргиш булыр иде. Бар тик танытырга гына кала, һәм аның яктан инде чынлап та менә Камил әйткәнчә пиар, продвижение кирәк. Аны ул инде белгечләрдән тора, һәм теләктән генә тора. Рәхмәт. Мөмкинме бер сорау? Менә сез ничек дип әйтер идегез? Турист ул кем? Кем ул менә? Ул нинди кеше? Турист кем? Менә төшенчәне аңлатып буламы ничектер? Әлбәттә, төрле аңлатмалар бар. Миңа калса, менә яшьләр өчен, яшьләр сәяхәт кылырга ярата. Яңа эмоциялар эзли, яңа урыннар, яңа локациялар һәр вакыт эзли. Һәм менә машинага утырып, нидер Казаннан мәсәлән Лаешка барып килеп, Лаешны карап, анда Кама диңгезе дигән җирлекне караучы кеше безнеңчә, һәм каядыр музейга кергән кеше безнеңчә бер көнлек сәяхәт итүче турист. Яки ял көне туристы дигән төшенчә бар. 2 көнгә каядыр сәяхәт кылды. Безнең өчен менә шулай каядыр барып музейга кирип, анда каядыр ашап чыгып, сувенир алучы кеше инде закон буенча менә булай дилә, турист ул кем? Сәяхәткә чыккан һәм 24 сәгатьтән дә ким булмаган сәяхәттә булган кеше һәм хотя бы бер көн кунакханәдә кунган кешене турист дип атап була. Кунмаса инде ул турист түгел имеш. Менә законның кимчелекләре. Без бит инде менә метеор турында сөйләшәбез хәзер. Метеорга утырып 3 сәгатьтән дә Чебоксарга барып кайтырга. Без турист булмыйбыз инде булай гына булсак. Ну, менә шундый килешеп бетмәгән проблемаларда тукталмыйбыз әлбәттә. Аларны белмичә дә ярамый. Проблемаларга тукталырга кирәк. Алар менә бу яңа законда барса да тәңгәр китереп, анда әле каралмаган бик күп җирләр, мәсәлән, менә экскурсия дибез. Ул туризмның бер аерып булмаган экскурсия, туризм инде экскурсия белән бәйле. Ул нәрсә ул экскурсия? Экскурсион эшчәнлек ул нәрсә? Ул юк бүгенге законда. Менә аларны барысында әле карап чыгып язып бетерергә кирәк. Ул инде шушылай дип бар инде ул бер көндә бетермәсә итмәс. Мин сезгә бер генә фикерем бар, яшьләрдә монда бар. Бүгенге көнне яшьләрдә шундый зур ихтыяҗ туа барасыман. Алар бүгенге кайсыдыр илгә бару түгел, ниндер машинада йөрүгенә түгел, бәлки каядыр менә күрше районнарга барып, кәҗә савырга, әзрәк шушылай өйрәнеп, анда тарихи музейларга кирип, шулай итеп, һәр үзебезнең байлыкны, миңа калса яшьләрдә ихтыяҗ күп, шуларны барлау, аларны өйрәнү, ничектер, сезгә ничек менә бу тенденция? Яшьләргә менә яңа урын ул бик тә кызык. Әле күп кеше булмаган, нидер яңалык теге социаль челтәрләргә куя. Шуңа күрә
ничек дип әйтим, дикий урыннарда яшьләргә кызык булырга мөмкин. Инфраструктурасы әллә ни үсмәгән урыннарда кызык булырга мөмкин. Бары тик аны күрсәтә белү кирәк. Яшьләргә, мәсәлән, Казанлыларга әйтсәң, азнакайда безнең Чатыртау бар һәм ул менә шундый биеклектә син анда булганың бармы, менә шундый Урал тауларына якын дип әйтсәң, кешегә кызык булып китә һәм кайвакыт алалар да машинага утырып баралар. Чынлап та бер еш ишракта ул бер көнлек сәяхәт кенә була. Гаиләләр белән күпме, хәзер инде яшь гаиләләр белән сәяхәт күпме кылалар. Кама тамагына районына карагыз, күпме анда палаткалар куеп, бер көнгә, 2 көнгә киләр, ул санала микән, юк микән, менә хәзерге вакытта шундый кыргый дип әйтәме туризм. Шул ук вакытта табигатьне карыйлар, шул ук вакытта инфраструктурадан файдаланалар. Инфраструктура чынлап та анда Кама тамагында әле җитәрлек түгел, алга таба проектлар анда булачак әле, Алла бирсә. Шул ук вакытта нәрсәдер сатып алалар анда. Шул ук вакытта якында инде кызыклы музей булса, кешегә бары тик табигать туризмы гына түгел, шундый агарту туризмы да аларга кызык булырга мөмкин. 1 минутлык рекламадан соң күрешербез. Хәерле кич, исәнмесез? Эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Бүген без эчке туризм турында сөйләшәбез. Милли бәйрәмнәр алар теге яки бу шәһәр районының бренды да әле. Әйтик, Петрау дигәч Мамадыш районы күз алдына килеп баса. Караван дип әйтүгә Лаеш районы. Туризмны үстерү район икътисадын үстерәме? Менә районга файдасы бармы аның ни дәрәҗәдә? Әлбәттә, бүген безнең Лаеш районы әле туризмны үстерүнең әле беренче адымнарын гына ясый. Юлларга килгәндә, аны әйтеп булмый, менә мәсәлән, Караван җирлегендә юлларга күбрәк игътибар бирелә дип әйтеп булмый, чөнки безнең юллар халык өчен төзелә, шулай бит инде. Әгәр дә мәсәлән сез әйттегез Караван турында. Менә нәрсә ул Караван? Икътисад белән Караванны әгәр дә без бәйләп барсак, бүген Никольский җирлегендә шундый бик матур күркәм бәйрәм уздырыла, ул май ахырында була һәр вакыттагыча. Аның үзенең традицияләре бар, үзенең гореф-гадәтләре бар һәм менә бу Никольский авылындагы яшәүче һәрбер кеше үз традицияләрен белеп, үз гореф-гадәтләрен буыннан буынга тапшыра. Ул инде хәзер менә шул кешеләрнең ниндидер бер яшәеш рәвешенә әйләнде. Монда күлмәкләр тегәләр, матур курчаклар тегәләр һәм аларны саталар. Ул бит әле теге бүген бәйрәм булды да иртәгә унытылды дигән сүз түгел. Аны бит анда көн сайын туристлар килә. Но ремонтласын әйткәнчә, анда алар кунып калмый, чөнки анда бүген андый мөмкинчелекләр юк. Булса кунып калырлар идеме? Кунып калырлар. Шулай ук менә әгәр дә икътисадка киләбез икән, авыл җирлегендә яшәүче халык, яшәүче кешеләр, алар моңа да ниндидер бер решение тапканнар дип әйтсәк була. Үз мәшгуль булып теркәлгәннәр дә һәм үзләренең йортларын сдавать итәләр. Менә арендага мәсәлән бирәләр, шунда туристлар кунып калырга мөмкинчелек аларга була шул вакытта. Аннан соң әйтик, менә Кама диңгезе, Камское море безнең бар Лаешта. Шулай бит инде. Әгәр дә башта анда безнең Татарстан халкы килсә ял итәргә, хәзер анда Россиянең һәм башка илләрнең нинди генә илләрдән килмиләр анда ял итәргә. Һәм бүген без инде тырышабыз ул шартларга туры килергә. Хәзер инде анда пляжда безнең су эчемлекләр дә сатыла бит инде. Шулай бит кешенең ял иткәч ишәсе дә килә, ашысы да килеп китергә мөмкин һәм шундый шартлар бүгенгә тудырылган. Ашханәләр килмәсә дә ашарга тиеш. Ул ашысы килмәсә дә. Шундый шулай итеп матур итеп бизәдек без аны, обязательно ашап китә. Һәм кунакханәләр, менә ул момент шулай ук бар. Әгәр дә безнең кунакханә булса, зур, кешене сыйдырырлык, күп итеп кешене сыйдырырлык, машина кую урыннары булса, әгәр дә шул шартлар бүгенге көндә тудырылса, әлбәттә безгә кешеләр тагын да күбрәк килгән булыр. Ләкин Ростуризм һәм Татарстан тарафыннан инде шундый проектлар бар. Әле безне алда бик зур эшләр көтә һәм
барлык туристларны безгә чакырып калабыз. Узган ел федераль законга авыл туризмы дигән төшенчә кертелгән иде. Менә быел аның нигезендә Россия авыл хуҗалыгы министрлыгы фермерларга туризмны үстерү өчен грантлар бирә башлады. Бу үз тырышлыгы белән туристларны кабул итеп үз хуҗалыгында шартлар тудырган фермерлар. Ришат Рашидович, менә бу грантларны алу тәртибе нинди? Миңа калса, бу грантларны булдыру ул бик зур ярдәм алар өчен, безнең фермерлар өчен. Менә аны бөтен фермерлар да ала аламы ничек? Беренчедән әйтер идем, Татарстан Республикасы шундый гүзәл республика, һәм үзебезнең башкалабыз Казаныбыз, мәркәзебез Казаныбызда biz үзебез яшәгәнгә күнеккәнбездер инде, читтән килгән кешегә ул шундый бер тартып тора торган гүзәл республика, гүзәл калабыз. Шуның өчен мин тагын да күбрәк кешеләр килер дип өмет итәм. Алар шулай булачак та инде. Авыл хуҗалыгына килгәндә әйтергә кирәк, күп кеше бүгенге көндә зур агломерацияларда яши, күп шәһәрләрдә яшиләр һәм аларның балалары яшь кешеләр инде табигатьтән бигрәк тә ничек иген үсә, ничек терлек үсә, алар айрылганнар, алар аны телевизордан карап яки китаптан укып кына беләләр. Әти-әниләр аларны балаларга менә шуны күрсәтергә телиләр. Шуның өчен Авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан Россия Федерациясында авыл туризмын булдыру буенча быелгы елны бюджеттан акча билеп бирелде. Ул грант рәвешендә бирелә. Безнең республикадан быел 8 дәгъва белдергән авыл хуҗалыгы предприятиеләре бар иде. Монда иң беренче шарт булып тора, предприятие, фермер, авыл хуҗалыгы предприятие булып эшләргә тиеш, аның җире, малы һәм эшчәнлеге булырга тиеш. Шул вакытта үзенең күпмедер бизнес планына карап инде акчасы да булырга тиеш. Әгәр 25%-тан артыграк акчасын күрсәтә икән ул бизнес проектның 10 миллион сумга хәтлек ул грантны ала. Безнең быелгы елны менә грантта катнашырга биргән фермерларыбызның икесе грант ту бәхетенә ирештеләр. Ул беренчесе Әхмәт Каддусов Биектаудан һәм Зиннатуллина Наталья Александровна Алексеевский районнан. Аларның икесе дә инде туризм белән шөгыльләнгән, аларның тәҗрибәләре бар. Әхмәт күптәннән эшләп килә инде, аның тәвә кошлары да бар, төрле экзотик хайваннар бар. Алексеевский районда алар Айдар белән бергә Наталья үзләре тәвә кошларында тоталар, дөяләре дә бар, игенчелек белән дә шөгыльләнәләр. Шуның өчен бу грантның максатчан файдалануның тәртибе, иң бер таләби, иң зур таләби инде инфраструктураны булдыру. Беренчедән әйтәбез, машина кую урыннары, ял итү урыннары һәм бу туризм аларга авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерергә, арттырырга мөмкинлек бирергә тиеш. Чөнки алар шунда җитештергән продукцияны әле сатырга тиешләр, күрсәтергә дә тиешләр. Киләсе елга инде без һәм 23-24 елга да гаризалар кабул итә башладык. Бик күп районнардан кызыксынучылар бар, балык үстерүчеләр, чөнки аның күле бар, балыгы бар. Шунда әйтәбез, ферманы карап китүче яки фермада ничек терлек асрала, ничек малны карап була, үзе сыер савырга теләгән кешеләр дә бар, икмәк чәчеп карарга теләгән кешеләр дә бар. Тимерче булып эшләргә, әйтәбез инде, тимерне кыздырып, ничек аңардан башкача җиләк җыеп, гөмбә җыеп, орманнарда бар. Глэмпинглар барлыкка килде, һәр күпләр алар. Шул җирлектә без фермерлар белән бу эшне алып барабыз. Үзебезнең менә Айдылда инде без мәгълүмат туплап киләбез һәм иң беренче чиратта кеше бит кайсы гына төбәккә бармасын, иң беренче чиратта шул төбәкнең милли культурасы белән һәм милли ризыклары белән кызыксына. Тамак туйдырасы килә. Без менә үзебез фермерлар җитештерген продукцияны менә бу Татарстандагы булган маршрутларга, карталарга билгеләп чыктык. Кайсы гына җиргә бармасыннар да менә сайтта карап була. Кайсы фермер нинди продукцияны чыгара, ничек аны сатып алып була, кайдан китертеп була. Ул мәсьәлә безнең өчен бик мөһим. Чөнки фермер ул җитештерә белә, сатырга безгә авыррак, ләкин аның продукциясе, җитештергән продукциясе сыйфаты белән дә, экологиягы белән дә аерылып тора. 4,5 якын фермер бар. 3000-дән артык авыл бар. Шулай бит. 450 меңгә якын безнең төрле шәхси хуҗалыклар бар. Ике генә менә шушы безнең ала торган шушында грант
Ул аларны бер вакытта хәл итмәячәк. Безнең бит инде хәзер ялгышмасам 300 миллионга якын рентовыч безнең Россияны белән үзебезнең бергә кушканда туризм нигә бирелгән госкомитетка бирелгән, янда ялгышмасам 300 миллионга якын җыела. Быелгы елны. Быелгы елны. Belki kişilerge mene kredit процентларын кимет отырган бул чыракта ул күп кишигә өлгерә. Ике кеше белән генә бит ике бер төптән бит бут каршы булмый. Тәрәмләш килешәм. Без беренче әйтәбез инде беренче шарны бүгенге көндә ыргыттык дип әйтәбез. Беренче бар инде. Аны инде әйтәләр бүген Россия Федерациясында ул грантларны әйтәбез бирделәр. Киләсе елдан һәм алдагы еллардан субъектларга биреләр дип без ышанып калабыз. Дәвам итәбез. Менә Балык бистәсе районында да фермерлар күп төрле юнәлешләрдә эшли. Әйтик, балык үрчетүчеләр дә бар анда, булоннар асраучылар да бар. Менә Эльмира, сез районда туризмның үстерү юнәлеше буенча эшләүче белгеч, фермерлар үзләре ничек бара менә бу эшкә, туризм юнәлешенә? Алар теләп алынамы, әллә кабул итәселәре килмиме, ничек? Әлбәттә, бүгенге көндә туризм темасы ул кычкырып тора. Кулакларда шулай бит яңгырап тора. Шуңа күрә бүгенге көндә яшь фермерлар безнең бик ул тема белән кызыксына. Һәм безнең район җитәкчелеге бик ачык. Барлык үз эшчәнләргә дә менә хәзер предприятие ачам дигән җегетләргә дә бик ачык эшли. Шуңа күрә бүгенге көндә безнең предпринимательләр, фермерлар байтак, алар әз түгел. Әйе, рәхмәт. Һәм сезнең соравыгыз, әйме, бит ничек алар үзләре барамы? Ну, реклама дигән сүз инде. Әлбәттә, безнең отделларда яшь кызлар, җегетләр эшли, шулай бит инде. Әлбәттә, алар һәрбер фермер алар үз эше белән мавыга һәм аларны борчып, алар телефонда безнең сыман утырмый, шулай бит инде. Шуңа күрә аларга без чыгабыз һәм тәкъдим итәбез. Авылдагы булган һәрбер йорт, һәрбер фермер, һәрбер җирлек ул барыбер туризмның иң беренче объекты булып тора инде. Һәрбер әзер ул, аны китерергә була. Китерергә була. Рәхмәт. Без бөтен отделлар белән бик тесно элемтәдә эшлибез. Шуңа күрә без теге амбициозный дип әйтәбез. Көтеп тормыйсыз, Көтеп тормыйсыз. Бердә көтеп тормыйсыз, үзебез чыгабыз, элемтәгә чыгабыз. Бик рәхмәт. Амбицияләрегез ничек тормышка аша? Ничә кеше килде, ничә күпме кеше карады? Бүгенге көндә, менә сразу әйтсәк инде 2020 елда безнең районга 9000 турист килде, ну, бүгенге статистика мин үзем алып барам. Үзем алып барам. 2001 елда, 2020 ел ул пандемия елы бит. Пандемия авыр ел иде. 2021 елда безнең 15 меңгә якын турист килде. Без бу ел сизәсезме? Бу елда бик сизәбез, майлар бәйрәмнәрендә бик сизәбез. Сез аны ничек сизәсез? Алар сезгә сорыйлармы? Сезгә ничек чыгалар? Без үзебез исәпкә ничек аласыз? Без аларга исәпкә аларга шалтыратабыз. Без алар белән элемтәдә менә май бәйрәмнәре үтте. Фәлән хәтлек алар безгә шалтыраталар. Бездә фәлән хәтлек турист килде, кунаклар килде. Ә сездә күпме? Без бик шундый тесно, бик шундый тыгыз эшлибез бер-беребез белән. Менә Альберт Рафаэльевчлар белән Дикая ферма шулай бит. Хәләл резорт менә безнең глэмпинг үзәгебез. Бик зур рәхмәт. Хәзер Аделина сезгә сорау бирәсе килә. Безнең күп кенә районнарда хәзер менә җәйге сезонда глэмпинглар модага кирип китте. Аңлатып китегез әле, нәрсә ул? Бүгенге көндә инде глэмпинглар алар актуаль рәвештәме хәзер. Менә ул кыргы ял түгел, теге дикий отдых түгел инде. Менә шундый палаткаларда комфорт белән оснащенный. Безнең инде анда бар менә душ, туалет та бар, кухонный зоналар белән оснащенный. Безнең территорияда эшәргә, тәмәке тартырга һәм инде исерек хәлдә булу рөхсәт ителми. Тәртип узырга ярамый. Безгә киләләр гаиләләр, ата-аналар белән, балалары белән. Ислам кануннары буенча эшләр. Безгә инде киләләр саф һава белән ләззәтләнү өчен, тынычлык һәм тынлык алырлык өчен киләләр. Һәм инде безнең шушы Кама ярында без урнашкан. Без Казаннан 60 километр ераклыкта Балык бистәсе районының Камский дигән поселогында урнашкан инде без. Рәхмәт сезгә. Туристларны җәлеп итүгә корылган өр-яңа проектларда эшләнә. Лаешның Атабай авылында күптән түгел өр-яңа фестиваль узды. Илфия ханым, аның турында да әйтеп китегез әле безгә. Хәерле кич.
Безнең авыл уникаль җирдә урнашкан. Безнең авыл Идел белән Шулман елгалары тоташкан ярында урнашты. Һәм ел буена безнең авылны туристлар, безнең авылга туристлар килә, карый. Чөнки безнең Лаеш районында бар туризм, ул 3 милләтне тоташтырган инде. Һәм менә быел 26 июньдә беренче тапкыр менә безнең булды арх-пикник. Бу пикник Идел белән Каманың ярында урнашып, менә шундый табигый материаллардан скульптуралар, сыннар эшләү белән үзенә җәлеп итә инде туристларны. Һәм бу бәйрәмдә безнең традицион гырыф-гадәтләрне заманча яшьләргә күрсәтү, яшьләргә матур итеп ялны, ничек ял итәргә була икән аңлату бер чарасы булды инде. Монда безнең улырак яшьләргә инде волейбол, йога, менә татарча биергә өйрәттеләр, төрле мастер-класслар эшләделәр. Һәм иң беренче менә безнең агачтан, табигый материалдан ясалган сыннарны күрсәтеп, безнең үсеп килүче яшьләргә менә табигатькә якынрак, табигатькә үзләренең мөнәсәбәтләрен ничек итеп күрсәтү икәнен, күрсәтеп булганын менә аңлатасы килде инде. Чынлап та ул сәнгать эшләнмәләрен сата, алар өчен бу менә дигән мөмкинлек безнең рәссамнәрнең, архитекторларның, сынчыларның эшләрен күрсәтергә. Һәм бу бер продвижение өчен бер майданчык иде. Һәм шуны да истәп китәсем килә, безнең 50-дән артык этнофестиваль Татарстанда бар. Безнең хәзерге вакытта шундый этнофестивальләр картасы да бар. Һәрбер районда үзенә күрә нидер милли фестиваль уза, яки менә арх-пикник рәвешендәге фестивальләр уза. Һәм бу фестивальләрнең саны һәм килүчеләрнең саны ел сайын арта. Безнең менә кунакларга гына түгел, үзебезгә күреп хозурланырга шундый урыннарыбыз күп. Менә үзебез дә шушы Казанда кайнап яшәсәк тә, ял көне Казан үзәгеннән Кремль яр буйлап бер әйләнсәң, шундый рәхәтлек һәм дөрестән дә безнең Казаныбыз чыннан да шундый матур, гүзәл икәненә һичшиксез инанасың. Бүгенге сөйләшүбез, бүгенге программабыз азагына якынлашты. Хәзер нәтиҗә ясар өчен Ренат Рауфович сүзне сезгә бирәм, кыска гына. Чыннан да менә мин әйтеп үтер туризмның безнең республикада һәм Россия күләмендә эчке туризмның аның киләчәге бар. Чөнки һәрбер газетта, интернетта иң беренче язып чыга Турция. Безгә 6 миллион Россиядән халык килә дип. Араб илләре язып чыга, безгә 2 миллион килә. Бит ул миллионнар барсы да үзебездә калса, алар менә тахилемиз әйтте бит әле, барманың табышы дип насына сорады. Бүген юк инде ул, чыннан да бүген аны әйтеп үәрә кирәк. Бүген аларга дәүләтнең ярдәме кирәк. Шуңа күрә безнең монда киләчәгебез туризм ул һәр вакытта ул булган, ул булачак. Рәхмәт. Римат Ласыным, менә безгә шушы туризм юнәлешен үстерүдә нәрсәгә омтылырга кирәк? Менә нинди юнәлештә киләчәктә эш алып барырга? Бер кызыклы факт сөйләп китәсем килә. 90-нчы елларның башында, әле илебез кайчы нинди юнәлештә барачагы билгеле түгел иде. Минтимер Шәрипович Шәймиев Гарвард университеты, Америка университеты белгечләре белән килешү төзеп, менә безнең республика нинди юнәлешкә кирип китсә уңышлы үсеш алыр дигән сорауга заказ биргәннәр иде. Һәм аннан килеп инде американнар безне монда өйрәнеп, безнең белән әңгәмәләр оештырып, шундый бер продукт бирделәр безгә. Алар булай дигәннәр иде. Татарстан бик гүзәл җирдә урнашкан. Көньяк белән төнчыгыш, көньяк белән төньяк, көнчыгыш белән көнбатыш киселешендә урнашкан. Шулай булгач, монда сезгә туризмны үстерергә кирәк ди. Минтимер Шәрипович шуны күлеп, бер елмаеп шундый күлеп сөйләгән иде. Менә бит акчалар түләтеп бездән нинди безгә киңәш бирделәр. Ничексең безнең үзебезнең башыбыз җитмәгән монарга дип. Менә чынлап та ул бик перспективалы юнәлеш һәм бүген икътисадның гади түгел.
бик катлаулы юнәлеше, но бик перспективалы юнәлеше. Менә кешеләрнең, кулланучыларның ихтыяҗын өйрәнеп, менә шул юлдан барырга кирәк минемчә. Амин, шулай булсын. Бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Җәйге ялларыгыз күңелле үтсен. Үзебезнең истәлекле урыннар белән танышыйк. Исән сау булыгыз.